Тиздән республикабызда халкыбызның милли бәйрәме Сабан туйлар булачак. Авылларда башланган бәйрәмнәр әкренләп район үзәкләренә күчә. Оннан инде башкалабызга да килеп җитәр. 23 июнь Тынычлык бистәсендәге Сабан туйга чакыра башласак та ярыйдыр инде, Илмира. Күрәсе килгән кешеләр өчен бик җайлы булыр. Әйе, белеп торулар хәерлерәк. Каенлыктагы мәйданда ниләр буласын әлегә әйтеп тормыйбыз. Тик нинди җырчылар катнашуын белдерәсе бик килә. Эстрадабызның иң матур җырчылары сезне җырлары белән каршы алачак, дуслар. Алар арасында Гүзәлия белән Хәким дә булачак. Әлбәттә, махсус кунак буларак Гүзәлия бездә бүген кунакта. Хәерле көн, Гүзәлия, хәлләр ничек? Хәерле иртә, хәлләр әйбәт, Аллага шөкер, кәефләр әйбәт. Бүген менә кояш та безгә күренеп алды. Сабан туйга әзерлек. Кайчан башлана ул? Менә беренче шалтыратулар була, төрле районнарга чакырып, шунда Сабан туй якынлаша дигән, җәй килә дигән хисләр туа. Гүзәлия, син Мәскәүдә яшәгәнлегеңне беләбез инде, ләкин сине Казанда күбрәк күреп була ахырсы. Әле бер көнне генә мин сине хәйрия концертында да күргән идем. Соңгы вакытта менә Татарстан тирәсендә, Казан тирәсендә күбрәк эшләргә туры килә. Хәйрия концертымы ул, банкетмы ул, башка концертлармы ул, төрле чараларда катнашырга тырышам. Әлбәттә, менә без сезнең белән кайчан турында уйлаганың юкмы соң менә Казанга төпләнү турында? Чөнки бит инде син барыбер шушы мөхиттән башка яши алмыйсың. Ике арада чабып йөргәнче. Менә элек мин Казанда яшәрмен дигән уйда килми иде. Менә хәзер нишләптер ярата башладым Казанны. Бәлки әле килеп тә китә. Төпләнеп тә куярсың. Әйтә алмыйм, бәлки. Син соло аерым башкаручы буларак әлбәттә эшлидер инде күбрәк. Хәзер егетләр сайлый башлады. Тәкъдимнәр күп, көн сайын диярлек, миңа шалтыраталар, язалар, синең белән дуэт яздырыйк әле дип сезнең белән. Җырларын ничек туа, кайда туалар алар? Композитор буларак та бит әле сезне. Җырлар төрле вакытта туа, күбрәк төнлә инде. Мин төннәр буе йоклый алмый ятам шулай. Төн кешесе менә эчке дөньям тулган вакытта төрле ниндидер хисләр, төрле эмоциялар булганда инде языла җырлар. Гүзәлия, менә соңгы вакытта Хәким дигән бер яшь җырчы белән күренә башладың. Ничектер җырлау манерасы, ниндидер үзенчәлек бар шикелле, джаз манерасында җырлый дип әйтимме соң инде, менә кайдан бер-берегезне табыштыгыз? Гомумән Хәким беренче адымнарын кайда атлаган иде? Беренчедән ул менә сез дөрес аңлагансыз, 10 елга якын ул джаз стилендә җырлаган җырчы. Рус телендә, инглиз телендә, татар телендә ул менә бер елдан артык кына җырлый башлады. Җырны тыңладым, бик каты миңа аның тембры ошады. Аннары мин аларга инде язып җибәрдем, шәп тембр дип, ике сүз генә. Шуннан соң аның ул вакытта продюсеры булган кеше миңа шалтыратты, Артур Замалетдинов, менә Гүзәлия ди, сезгә ошаган икән безнең егетебез ди, әйдәгез дуэт эшлибез ди. Яхшы, ул егет кайдан? Тумышы белән кайдан күрде, кайдан тартып китердегез? Менә продюсерын. Шуннан соң инде әйтеп бетәм, шуннан соң мин күп уйладым, чөнки мин менә Элвин Грей белән дуэттан соң бүтән дуэтлар булмас дигән карарга килгән идем, ләкин моның тембрын ишеткәч, шундый тәкъдим булгач, уйладым, үзеннән-үзе ничектер шул көнне үк җыр да туды, менә аның җыры тәэсиреннән. Гүзәлия, менә җәйне ничек уздырырга җыенасың? Күбрәк ял булачакмы, анда яисә җәйне эшләп уздырырга җыенам. Ел сайын шулай. Аллага шөкер, әлегә менә шатланып торам. Кайчан да булса ул сайыгыр, ул иҗат чишмәм дип куркып торам инде мин. Кайчан да булса мин яза алмам дигән нәрсәдән. Бүгенге көндә пока әле менә язылып тора. Шөкер, Алла биреп тора. Аллага шөкер. Әйдәгез яңадан Сабан туй мәйданына әйләнеп кайтыйк әле, чөнки анда Гүзәлия белән Хәким дә булачак. Гүзәлия, әйдә үзең катнашачак, бәйрәмгә чакыр. Хөрмәтле дуслар, Казанлылар, Татарстанлылар, минем дусларым, туганнарым, барыгызны да 23 июньдә бик зур, бик матур Сабан туена чакырам. Килегез, бик күңелле булачак. Без сезгә өр-яңа матур дуэтларыбызны, матур җырларыбызны башкарачакбыз. Менә бездә бүгенге тапшыруны шундый күтәренке рухта тамамлар вакыт җитте бит. Буласы Сабан туйлары белән котлый башласак та ярыйдыр инде. Бик урынлы булыр. Дистәндә безнең үзебезнең иң матур, иң гаҗәеп милли Сабан туйларыбыз.
Бүген көн әле башланып кына килә, ул һәркем өчен дә уңышлы булсын иде. Гүзәлия, синең өчен дә, калган бөтен тамашачыларыбыз өчен дә. Сезгә дә мин уңышлар телим. Күңелегездә кояш булсын һәр вакытта. Амин, шулай булсын. Рәхмәт килүегезгә. Күңелләребез күтәренке булсын. Сабан туйларда очрашырбыз. Алла бирсә. Sensiz taң аратмый, кояш батмый. Бәхетем Сенсіз сулар акмый, тормыш бармый. Бәгырем Sensiz, sensiz, sensiz yaşay olmayım, yaşay olmayım. Yanımda, yanımda, anımda, seninle. Yanımda, yanımda, kanımda. Yanımda, yanımda, kanımda, seninle. Yanımda, yanımda, seninle. Sensiz yaşın yaşlar kukukramı. Bu şiirde Sensiz durmuş söner idi canım. Ömürge sensiz, sensiz, sensiz durmuş söner, durmuş söner. Yanımda, yanımda, kanımda, simgeler. Yanımda, yanımda, kanımda. Yanımda, yanımda.